Барлык галәмнәрне, бөтен мәхлукларны юктан бар итеп, иксез-чиксез нигъмәтләр белән ризыкландырып, туктаусыз тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз туктаусыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез ирешеп торсалар иде. Әлхәмдүлилләһ, шушы иң хәерле булган айга, иң хәерле булган көннәргә Һәм иң хәерле булган көн, җомга көнендә шушы мөбарәк булган урынга җыелдык. Шушы Зулхиҗҗә ае белән, иң хәерле ай белән, иң хәерле көннәр белән барыгызны да тәбрик итәм. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы изге айда, шушы изге ун көнлектә кылына торган, кылыначак бөтен изге гамәлләребезне, ул инде гамәлун салих дип атала, ягъни изге гамәл, төзек булган, Аллаһ Тәгалә кабул иткән гамәл, ул гамәлун салих, изге гамәл була. Аллаһ Тәгалә шушы гамәлләребезнең әҗер һәм савапларын шушы көннәрдә арттырып насыйп итсә иде. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә шушы көннәрнең өстенлеге хакында әйтеп калдырды. Менә бүген Зулхиҗҗә аеның 5 көне. 5 көне һәм 1 җомгасы. Нур өстенә нур. Шушы көннәрдә кылынган изге гамәлләрнең савабы тагын да артыграк. Аллаһ Тәгалә иң ярата торган көннәр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Әл-гамәлу салиху фихинна ахаббу илаллаһ мин һәзиһил әйям. Шушы көннәрдә кылынган изге гамәлләрдән дә сөеклерәк гамәл юк башка көннәргә караганда, диде. Башка көннәрдә дә шушы изге гамәлне кылырга була, ләкин башка көннәрдә әҗер савабы булса да, күп булса да, бу көннәрдә кылынган изге гамәл шикелле булмый. Мә мин әйям, юк ди андый көннәр бүтән ди. Менә без аның җәмәгать кадерен белеп, шушы көннәрдә изге гамәлләрне күбрәк кылырга тиешлебез. Тәкбирләрне әйтергә кирәк. Сәхабәләр тәкбир әйткәннәр шушы көннәрдә. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ла илаһа иллаллаһу валлаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр ва лиллаһил хамд. Урамны яңгыратканнар. Бергәләшеп тәкбир әйткәннәр, урамнарда, базарларда Аллаһ Тәгаләне олылап. Чөнки шушы көннәрдән дә олырак көннәр юк. Чөнки шушы айның 10 көнендә Корбан гаете һәм ул нинди вакыйга белән бәйле икәнлеген барыбыз да беләбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Ибраһим алейһиссәлам турында әйтте. Ибраһим алейһиссәламны Аллаһ Тәгалә үзенең дусты иттереп алды ди. Үзенең әмренә карусыз буйсынганга күрә. Менә җәмәгать, нинди изге гамәлләр бар? Нинди изге гамәлләр кылабыз шушы көннәрдә? Пәйгамбәребездән сорадылар җәмәгать. Иң хәерле, иң изге гамәлләр нинди дип сорагач, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Ас-салату галя вактиһа" ди. Иң изге гамәл. Намазның вакытында укылуы ди. Намазның вакытында укылуы, намазның вакытын кергәнен көтеп алып, шатланып көтеп торуың баштан беренче, беренче чиратта. Шатланып көтеп торуың һәм вакыты кергәннән соң шатланып, дулкынланып тәһарәт алуың. Менә мондый хисләр булса, адәм баласы шатланырга тиешле. Ягъни ниндидер бер Кешенең чакыруын кабул итеп, матур киемнәреңне киеп, үзеңнең чыгышыңны әзерләп, ислемайлар сөртеп әзерләнгән шикелле, һәр намаз шушылай булырга тиеш. Әс-салату аля вактиһа ди. Сәхабәләрнең җәмәгать намаз вакыты кереп, тәхәрәт ала башлаган вакытта инде йөзләре үзгәрә торган булган. Ни өчен? Чөнки ул кеше Аллаһ Тәгалә каршына баса. Менә шундый хис, шушындый тойгылар булырга тиешле адәм баласында. Әс-салату аля вактиһа. Пәйгамбәребездән сорадылар җәмәгать, ә аннары нәрсә диеп? Чөнки сәхабәләрнең гыйлем алырга хирыслыгы шундый көчле булган. Аннары нинди гамәл дип? Җәмәгать, әгәр дә бездән сорасалар, яки без сорасак, теләсә кем әйтер иде, намаздан соң уразадыр инде, яки зәкәттер дип, яки хаҗдыр дип. Ләкин җәмәгать, менә монда әти-әниләре исән булган кешеләргә бигрәк тә зур бер дәрес бар. Аллаһ илчесе әйтте, иң изге гамәл, намаздан соң биррул валидейни ди. Әти-әниеңә изгелекле булу ди. Әти-әниеңнең күңелен күрү, итагать итү, ачуларын китермәү. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Фәлә тәкул ләһумә уффин. Аларга уф дип әйтмә ди. Баланың әтисенә, әнисенә карата эшли торган иң кечкенә гөнаһысы, кечкенә гөнаһысы, уф дип әйтү. Уф дия дә эшли инде, эшли, барыбер эшли. Менә балалар утыра. Балалар булмаса да, олы яшьтәгеләрнең дә әти-әниләре исән хәзергесе вакытта. Җәмәгать, бу Аллаһның рәхмәте. Уф дип әйтмә дигән. Пәйгамбәребез э, Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Фәлә тәкул ләһума уффин." Аларга уф дип тә әйтмә ди. Уф дип әйттең икән гөнаһ була. Хәтта аларның кушканын эшләсәң дә. Иң изге гамәл шушы көннәрдә кылына торган изге гамәлләрең синең тагын да арта, җәмәгать. Бу искиткеч изге зур гамәл. Намаздан соң, намаз, фарыз намаз, фарыз намаз. Нәфел намазлары түгел. Нәфел намазлары укыган вакытта әнисе дәшә Җурайҗ дигән бер кешегә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм сөйли. Бәни Исраилдә яһүдләр элек пәйгамбәребезгә хәтле яшәгән инде ул кеше. Шундый нык гыйбадәт кыла торган кеше була. Аерым бер махсус бер бина ясый үзенә. Саумаа дип атала инде. Ягъни биек кенә балчыктан, кирпечтән шушындый гади генә ясап куя үзенә бер куыш. Куыш. Гыйбадәт кылырга. Бүтән бер кеше дә комачауламасын. Өендә түгел җәмәгать, ераграк җирдә. Әнисе бар. Әнисе бар. Әнисен калдырып китә гыйбадәткә. Әлбәттә, әнисе үз хаҗәтләре белән үзе йөри, алай артык ярдәм кирәкми торган булган инде. Ләкин бу аерым гыйбадәт кыла. Җурайҗ дигән кеше. Бер вакытны әнисе йомыш белән килгән янына. Я Җураич! дип дәшә, исеме белән, улының исеме белән дәшә. Бу вакытта җәмәгать нәфел намазы белән мәшгуль шушы бала, шушы кеше. Нәфел намаз укый. Ягъни фарыз булмаган намазны укый. Ягъни йомышы төшкән дә әнисенең килә. Бу кеше намазда. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Югыйсә аның уйларын белеп булмый бит инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгаләнең белгертүе, вахие нәтиҗәсендә Пәйгамбәребез әйтә, бу Җурайҗ намаз укыган вакытта әниемме, намазыммы ди. Әнием яки намазым ди. Намазын өстенрәккә саный. Ләкин шәригать буенча намазын бүлергә тиеш иде. Әнисе дәшкән вакытта чыгарга тиеш. Фарыз намазы булса, Тизәйтеп укый. Тизәйтә дә, ашыгыбрак укый да, сәлам бирә дә әнисе янына чыга. Бүлми фарызны. Ләкин нәфел намазын укыган вакытта бүләргә тиеш була. Намазын укуны дәвам итә. Әнисе кайтып китә, нишләсен? Көтеп тормый. Озак. Икенче көнне нәкъ шул вакытта килә, тагын шушы улын тагын намазда. Бу җәмәгать атала рахиб, ягъни рахиб ул монах. Элгәре монахлар булган, ягъни бик нык гыйбадәт белән шөгыльләнгәннәр инде. Бу үзенә күрә монастырь ясый инде кечкенә генә. Икенче көнне әнисе килә тагын намазда. Әнисе дәшә, тагын чыкмый. Ярар, әнисе тагы кайтып китә. Өченче көнне килә, тагын шул намазда. Шул ук вакытта килә инде. Әйтик, духа намазы бар бит инде иртә белән укый торган. Өйлә намазы вакыты кергәнчегә хәтле. Шул намаз булгандыр. Бу юлысы әнисенең сабры, сабырлыгы бетә дә, улына ачулана. Дога кыла җәмәгать әнисе. Ничек дип дога кыла? Эй Раббым ди. Эй Раббым. Улымны фәхишәләрнең битен, йөзен күрмичә вафат кылдырма ди, вафат итмә ди. Үлмәсен ди, фәхишәләрнең йөзен күргәнчегә хәтле ди. Җәмәгать әле фәхишлеккә төшеп, зина кылсын дип әйтмәгән. Йөзләрен күрмичә үлмәсен дигән улына. Дога кыла. Намаз укыган вакытында шушы кеше әнисенең догасын ишетә. Ләкин җәмәгать әнисе кайтып китә, гомерләр уза бер вакытны. Э, бер вакытны җәмәгать аның исенә төшә. Шуңа күрә әниләрнең догасын, догасы турында онытмаска тиешләр балалар. Беребез дә. Дога кабул була. Шушы гыйбадәт ханәсе янында тау астында көтү көтеп йөри бер көтүче. Шуның янына бер фахишә хатын килеп йөри. Ягъни пәйгамбәребез әйтә, аның янына көн аралашма регулярно килеп йөри торган булган. Бу хатын бу гыйбадәт кылучы янына кеше килә, э, кеше янына килә. Аздырырга, фетнәләндерергә, матур иттереп бизәнә, ясана да килә. Бу гыйбадәт кылучы әйтә, мәгазаллаһ, Аллаһ сакласын, Аллаһ сакласын. Юк. Эше барып чыкмагач, шушы көтүче янына йөрүне дәвам итә һәм бер вакытны үзенең баласын күреп, э, күтәреп, зинадан туган баласын күтәреп йөри урамда һәм әйтә, бу ди Җурайҗдән ди, шушы гыйбадәт кылучы кешедән ди. Патшага алып киләләр. Патшага әйтә, кемнән? Бу Җурайҗдән ди, көтүчедән дими, бу Җурайҗдән ди. Солдатларны чакыра да барыгыз ди, гыйбадәт кыла торган гыйбадәтханәсен ди, ишегез ди, балталар белән ди, ломнар белән ишеп ыргытыгыз ди. Ягъни ашыгып хөкем чыгара. Кешенең фахишә хатынның сүзен тыңлап кына. Ишеп ыргыталар, бу гыйбадәтханәсез кала, алып киләләр моны, Син алдакчы, намаз укыган булып йөрисең, гыйбадәт кылган булып йөрисең, күпме безне алдадың, дип әйтеп, китерәләр халык каршысына, кулларын артка каерып бәйләгәннәр, үлем җәзасына. Син таныйсыңмы, ди, бу синең балаңмы, ди. Юк, ди. Теге хатыннан сорыйлар, бу кемнеке? Җураичнеке, ди. Бу кеше әйтә, күрсәтегез әле миңа баланы, ди. Баланы күрсәтәләр. Бармагы белән төртеп, баладан сорый. Кем синең әтиең, ди. Сыер көтүе көтүче, ди. Бала, бишектәге бала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бу хәдистә тарихта ике бала сөйләште, ди. Берсе Мәрьям улы Гайсә, ди. Икенчесе, ди, шушы хатынның баласы, ди. Ягъни баланың сөйләшмәгәнлеген без беләбез, җәмәгать. Ул елый гына. Тора-бара гына ниндидер э, авазлар, ниндидер исемнәр, аерым исемнәр әйтә башлый. Ә бу бишектәге бала үзенең кем әтисенең кем икәнлеген әйтә. Шул вакытта бөтенесе тыңлап тора. Узып барган вакытында фәхишә хатыннар басып торалар. Һәм аларга карый да, күрә дә аларны, Җурайҗ елмая. Анардан сорыйлар, ник елмайдың дип. Әниемнең догасы искә төште ди. Әнисенең догасы сәбәпле Аллаһ Тәгалә шушындый куркыныч сынауларга аны дучар итә. Куркыныч сынаулар аша уза әнисенең догасы аркасында. Әлбәттә, үлем җәзасы булмый. Бу бала шаһит булды үзе, бөтен кеше тыңлап торды. Патша әйтә, синең гыйбадәтханәңне җимергән идек, ди. Алтыннан ясыйкмы? Кирәкми, ди. Көмештән ясыйкмы? Кирәкми, ди. Ә ничек кирәк? Элек ничек бар иде, шушылай ясагыз, ди. Ягъни дөньяга бирелгән исе китә торган адәм түгел. Ясап бирәләр элеккечә. Гафу сорап, гафу үтенеп. Чөнки ашыгып хөкем чыгардылар шушы, шушы кеше хакында. Ләкин җәмәгать әнисенең догасы сәбәпле фәхишәләрнең йөзен күрде. Гыйбадәт ханәдән чыкмыйча гыйбадәт кылып ята торган кешегә Аллаһ Тәгалә күрсәтте. Әнинең догасы олы. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әти әнинең баласына кылган догасы һичшиксез кабул ди. Доганы алырга кирәк. Әнинең догасы. Әниң рәнҗесә, Әлбәттә, әти дә, әни дә, ләкин әнинең хакы олырак. Әниең рәнҗесә, әтиең рәнҗесә, эшең харап. Намазың да, уразаң да, хаҗың да файда итми торган була. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм иң изге гамәл нинди гамәл дип сорагач, биш вакыт намаздан соң әти-әниләргә изгелек кылу ди. Әти-әниләреңә изгелек кылу. Аларның догасы кабул була. Икенче кыйссаны да җәмәгать инде бәлки ишеткәнебез дә бардыр, аның хакында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Вәйс әл-Карани турында әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вакытында яшәгән кеше. Аның вакытында яшәгән, ләкин пәйгамбәребезне күрмәгән. Ни өчен? Әнисе авыру, Йемендә яши. Пәйгамбәребез янына барырга тели, әнисе җибәрми. Бернинди хезмәтче, бернинди сиделка аның белән калуны теләми. Син синең генә каравыңны телим ди. Табигый бит инде баласы. Мине син карарга тиеш ди. Пәйгамбәребезнең янына барасы килеп тә, әнисенең сүзен тыңлап бара алмый җәмәгать. Пәйгамбәребезгә вахи килә. Каядыр Йемендә яши торган кеше хакында Аллаһ Тәгалә яныннан Җәбраил фәрештә килә. Сахабәләренә әйтә. Шушындый бер кеше бар ди. Иң хәерле табигыйннардан ди, ягъни сезгә иярүчеләрдән, сахабәләргә иярүчеләрдән. Чөнки ул пәйгамбәребезне күрмәгән, сахабә түгел. Гомәр ибн Хаттаб кайтә. Килерләр бер заманны ди, делегацияләр ди. Төрле илләрдән, Йеменнән килерләр ди, шушындый кешеләр. Увайс ибн Амир дигән кеше килер ди. Әгәр дә син аны күрсәң ди, аның догасын ал ди. Дога кылсын сиңа ди. Күрәсез? Иң хәерле сәхабәгә дога кылырлык нинди гамәл кылган шушы Увайс? Иң хәерле булган сәхабә Гомәр ибн Хаттабка Увайс ибн э, Увайс ибн Амир Әл-Каран дигән кабиләдән инде ул. Шушы кешенең догасына лаеклы булырлык нинди гамәл кылган? Әнисенең сүзеннән чыкмаган, әнисе яныннан китмәгән. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр ул синең яныңа килсә ди, догасын ал ди, дога кылсын сиңа ди. Гомәргә әйтә. Һәм хәтта сыйфатын әйтә. Ул ди, ала тәнле иде ди, чирле, проказ белән, тәне шушындый ямьсез. Әнисе янына килә дә, әнисе анарга үзе чыгып киткәннән соң дога кыла. Эй Раббым, нинди изге бала икәнлеген беләсең, ди, дога кыла. Кабул ит минем догамны, ди. Терелт аны шушы чиреннән, ди. Әнисенең догасын ишетә шушы кеше, Увайс радияллаһу анһу. Һәм Әнисенең догасына кушылып әйтә, Әй Раббым, шифа бир, шушы чиремнән шушы бер тәңкә хәтле генә урынын калдыр, ди, минем тәнемдә, ди. Искә төшереп торсын өчен, нинди икәнлегемне искә төшереп торсын. Һәм аннары синең шифа биргәнемне онытмаслык иттереп, шушыны күргәч, искә төшерерлек булсын, ди. Һәм пәйгамбәребез әйткән, аның ди билгесе бар, ди. Ул ди шундый чир белән чирли торган булыр һәм Аллаһ Тәгалә аны шифаландырыр, аның тәнендә бер тәңкәлек кенә, бер дирһәмлек кенә шушы чире барлыгын белгертеп тора торган билгесе булыр дигән. Гомәр ибн Хаттаб шушы билгене күрә. Үз вакытында Гомәр ибн Хаттаб патшалык иткән вакытта ул кешене күрә һәм аның догасын ала. Миңа дога кыл ди, җәмәгать. Ни сәбәпле? Әнисенең догасын алган өчен, әнисенең ризалыгын алган өчен. Шуңа күрә әгәр дә әтиләребез, әниләребез исән икән, менә яшьләребез утыра, балалар утыра, әтинең, әни, әти-әнинең хакы нинди олы икәнлеген без бер вакытта да онытырга тиешле түгелбез. Шуның өчен изге гамәл ул тәсбих әйтеп йөрү, тәкбир әйтеп йөрү генә дип уйларга кирәкми. Шушы көннәрдә аеруча әти-әниләребезгә дога кылыйк. Әти-әниләребезнең күңелләрен күрик. Әгәр дә вафат булган булсалар инде дога кылыйк. Алар исеменнән садакалар бирик, алар исеменнән изге гамәлләр кылыйк. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да Шушы гомерләребезне һәм шушы көннәрне хәерле изге гамәлләр белән уздырырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаху һувал гафурur рахим.